Сәлем сезләргә, нурлы йөзләргә. Сіз ТМТV телеканалында эфирда яшьлек тавышы хит парады старт ала. Мин Байбулат бүгінгі катнашучыларыбызның иң зур плюсларын барлап алырга булдым. Сіз әзер булсагыз, біз әзер. Шуңа күрә башлыйбыз. Ничек кенә теләмәсәк тә, тик бер җыр белән бүген сау булашабыз. Хәзергә ул сезнең экраннарда. Кешеләр бар ул, әтияне туганнар, иң матур җанга якыны, без яшәгән урамына. Дуслар, сөйүнегез, шатланыгыз, чөнки хит парадыбызда премьера, яңа җырны бергәләп каршы алабыз. Җырчы Илмир Габитовтан синең иң зур плюсларың нинди дип сорагач, ул былай диде: "Миңа таянырга була. Мин һәр вакыт һәркемгә терәк була алам.
Бүгінгі күндә әлеге күренеш бик сирәк дип елмайды җырчы егет үзе. Әлбәттә, Илмир белән килешәбез. Һәр вакыт терәк булуыңны дәвам ит. Ә хәзергә синең матур җырыңны бергәләп тыңлар вакыт. Рәхим ит. Çıktım, sensiz min bir üzem. Bir içmezken jilge kirek tüzem. Barır yolum yırak, barır yolum uzak. Etmeyim ele bir ni küngel yesak. Adaşmam, bir kaşan adaşmam. Gözlerim yımsam da yoluna sataşmam. Yangırlar, buranlar, jeylerin tuzanlar. Karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Бәхетім көткенде, мақсатқа жеткенде, сағышны қалдырам шул үткенде. Мин хисле, мин көчле, шақыра киләшәк, матур киләшәкне мин күрәшәк. Адашмам, bir кайчан адашмам, күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Adaşmam, bir kayşan adaşmam. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Adaşmam, bir kayşan adaşmam. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Adaşmam, bir kayşan adaşmam. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар, каршылык булсын дип әллә тузганнар. Моңлы тавышлы катнашучыбыз Иршат Галин хит парадыбызның алдагы позициясына менеп урнашты. Аның иң зур плюсы ул максатлылык. Барлык максатларын тизеп куя, аннан соң инде әкрен генә аларны үтәүгә керешә. Менә мәсәлән, бер позиция үскә менәм диде, һәм максатына иреште, һәм үз сүзләрен дәлилләде. Афәрин, Иршат. Ә хәзергә сүзне үзеңә тапшырабыз.
muhabbetin şen bulsa kırır. Alдағы қатнашышыбыз Альбина Килдиярова бәхәсләшергә яратмый. Һәм шунданың иң зур плюсы. Гомумән алганда конфликтлардан ерак йөрим дип җавап бирде безгә Альбина. Менә мондый кешеләр күбрәк булсын дип теләп калабыз һәм инде Альбинаның бик тә шәп клибын сезгә дә тәкъдим итәбез. Игътибар экраннарга. Yaradudan asla
Рамилә Хайретдиновларның иң зур плюслары тырышлык, үҗәтлек, куйган максатларга ирешеп бару дип сөйләде безгә гаилә әгъзасы Рамил. Шулай ук бүтән куйган максатларны балаларга, гаиләгә сарыф итәбез диделәр алар. Фикерегезне хөрмәт итәбез, иҗатыгызны яратабыз, әҗрыгызны экраннардан куеп җибәрәбез. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Saklarımın isimde aman süzülerinde basıman. Узакламам юлларыңа, каршыңа үзем чыгам. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа, син миңа, мин сиңа. син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа. син миңа, мин сиңа. Еллар иртә була, алмас саклармын күңелемдә. Ышанырсың хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Дуслар, сіз TMTV каналында эфирда яшьлек тавышы хит парады. Алдагы катнашучыбыз Регина Нур. Аның плюсы ул пунктуальлек. Каягына чакырсалар да Регина һәр вакытында килеп утыра. Менә моңа без инде әлбәттә афәрин диябез. Һәм бу вакытны озакка сузмыйча аның җырын да куеп җибәрик әле.
Алдагы катнашучыбыз Илфир Балагуддиновның плюсы шунда, ул һәр вакыт куйган максатларына ирешә. Нинди генә максат булуга карамастан, хәтта инде иң авыры булса да, әкрен генә, ләкин финалга барып җитәм дип сөйләде Илфир үзе. Илфирга уңышлар телибез. Әлегә аның җырын бергәләп күзләп алыйк. Yıraqlarga kitip yaşit turgaş Elle turmuş basamı kişini Nindi hallerdegine bulsan da Unutma tuğup üsken jirengini Tuğan yurtnu zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şehitken Yakınlarını bir payşan yoğaltmağız Yürek yılasın bir epke şehitken Yakınlarını bir payşan yoğaltmağız Ömürlerini Tuğan yurtnu zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şehitken Yakınlarını bir payşan yoğaltmağız Yüз сумың булганчы, 100 дустың булсын дигәннәр бит. Яки әлеге әйтемне башкача үзгәртеп була. 100 сумың булганчы, Марсель Закировың булсын. Әйе, Марсель Закиров һәр вакыт, һәр кайда ярдәм итәргә ашыга. Ул үзен бик ярдәмчел дип саный. Һәм без моны дәлиллибез дә. Марсель, сиңа афәрин диеп сүзне үзеңә тапшырабыз. Яшерин хисләр, яшерин сөю Миңа бүләги де сары күзләр Туктады вакыт, мин тынып калдым Мине әсир итте сихри күзләр Елмаеп син карасаң, аягым сабый сыман Сөюне хисләремне, сизмисең минем хаман Мәхәббәтемне саклыйм, яши йөрәгемдә сер Синең моңлы көйләрең мәңге таңларга әзер Tüm
yana yüreğimde yılmayıp sen parasan ayağım sabay saman Seyune hislerimden Sizmisen benim hamam Mehabetimni saklayayım Yaş yüreğimde ser Senin mağla kuylerin Döngü tağazı Tünlerin eline yürek Sen dip dibedir Uylarımda günlerin eline düşlerime giyledir Бүгінгі күнде сөзінде тұрушы кішілер бик сирек, ләкин алар бар, аларга хөрмәт. Шундыйларның берсе Оксана Мөхәммәдиева. Һәр вакыт нәрсә әйтәм, шуны эшлим дип елмайды безгә җырчы. Менә мәсәлән, бер позиция алга күтәреләм диде, һәм инде күтәрелде. Афәрин Оксана, сүзне үзеңә тапшырабыз.
Dostlar, иптәшләр, бик тиздән без абсолют хитны да билгеләрбез. Хәзергә барлык катнашучыларыбызны тагын бер кат карабыз әле. Kaşan adaşmam, gözlerim yumsam da yoluna sataşmam. Yangırlar, buranlar, şeylerin tuzanlar, karşılık bulsun deyip elle tuzganlar. Mahabbete mengülük bir süsen, saf ki sulu büyük his sulemesiz. Mahabbete Xudaymin bülegi, ikevnin yaşarın dilegi. Xotini qizning baxti hurmatda, yaratuvdan izlar muhabbatda, ali shodlik suygan yorim bo'lib, o'shar qo'shda aytsa seni topilma. Duyalmamı qarab gelsinə, duyalmamı qarashından, sen mina yazılğan buğay Xudayın tarafından. Duyalmamı qarab gelsinə, duyalmamı qarashından, sen mina yazılğan buğay Xudayın tarafından. Agar yanıma qamban bo'lmasa, sinovlar turmushni sindirar. Agar yanıma qamban bo'lmasa, sinovlar turmushni sindirar. Doğan yurtnu seni haritaşılanmağız, etkeyen keyni yalğız qaldırmağız. Yürek yığılsın bir epke şehitken, yakınlarını bir payşan yoğaltmağız. Tünlerin eline yürek sen dipdibede. Uylarımda günlerin eline, tünlerin eline düşlerime kiledi. Şonu qılına qağını, dostlarıma qabını, ümit bağlap yaşayık her daim. Ümit bağlap yaşayık her daim. Узган атадагына тапшыруыбызга Фәрида Сахабиева һәм Гөлсияр Садыйкова килеп кушылдылар. Күп тә үтмәде, алар инде үз тамашачыларын табып, югарыга да менеп утырдылар. Афәрин диябез, уңышлар телибез. Ә инде плюсларына килгәндә, аларның күңелләре тулы изгелек икән. Һәр вакыт бар кешегә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез диләр алар. Без дә әлбәттә сезгә теләкләрнең изгеләрен теләп, җырыгызны да куеп җибәрәбез. Сиңа булган сөйүк хисләремне кырыс җилләр алып киттеләр.
öğrettiler. Köngüldeki ümit uşakları salkın közüde sönüp bittiler. Sağınım indi ışıktan aşıdı, bilmem nişikine düzerge. Sabırlığım jite olur miken, yazmış sınavların öterge. Sabırlığım jite olur miken, yazmış sınavların öterge. Mehabbetli, nazlı yazlarımız ortak oldu indi yırakta. Vakit sınavların uzalmışa, birişme bizim iken sağışıqa. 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 Birişme bizim iken sağışıqa. Birişme bizim iken sağışıqa. Шулай итеп, бүгінгі тапшыруыбызда барлық катнашучыларның ең зор плюсларын барладык. Һәм инде тапшыруыбызга нокта куер вакыт та килеп җиткәндер. Мин Байбулат, барыгызга да позитив хәбәрләр ишетүегезне теләп калам. Һәм инде сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.